Bugün әнейнең олы юбилейы 90 yaşına келгәнсез, зур рәхмәт иң беренче сезгә. Безнең әни инде ул башта авылда яшәдек инде без 69 елга кадәр. Авылның иң уңган килененең берсе иде инде ул. Ул шул кадәр аш-суга оста булды. Әби белән 80 елга кадәр әби белән әти белән әбине карап җирләделәр. Без 3 бала. Безне шул кадәр итеп үстерделәр. Безне чисталыкка, эшкә өйрәттеләр. Әле һаман да безнең шушы өйдә бер үзәл ул. Без әле аңа ярдәмгә генә килеп йөрибез. Аллага шөкер. Һәрвакыт шулай безнең оныкларны якын итте, безнең балаларны, килен кияүләрне һәрберсен искә алып шулай яшибез. Эшләдек. Менә без эшкә кергән вакытта без япь-яшь кызлары ягәле Гайша апа белән Тәгъзимә апа безнең техничка булып эшләре, курьер булып документлар йөртәләре. İşte бик матур тыныч эшләдек. Безнең коллектив шундый дружный иде. Шундый эшли дә беләдерик, күңелле итеп ял да итә беләдерик. Рәхәтләнеп вакытында зарплаталарын түлиләр. Начальстволарыбыз да бик әйбәт булды. Рәхмәт Гайша апа сиңа шушындый узын хезмәт юлыңа, сиңа исән сау булып, балаларыңның, оныкларыңның куанычларын гына күреп, бәхетле тыныч карлыкта яшәргә Ходай насыйп итсен. Балаларына да менә шушындый олы рәхмәт, шушылай итеп Гайша апаны карыйлар. Балалар урынына исән сау булыгыз, балаларыгыз да, оныкларыгыз да, сезгә бик зур рәхмәт.